Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilar. Tataristan 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни оғырту тапшуы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлим мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Ул сәхнәне тутырып, рухланып, илһамланып, рәхәтләнеп уйный. Сәхнәдә яши дип әйтү дә дөрес булыр. Җырлы рольләре белән улысын да, кешесен дә үзенә гашык итә. Сүзем Татарстанның халык артисты, республиканың Муса Җәлил исемендәге дәүләт бүләк-гиясе Зөлфирә Зарипова турында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Хәерле көн, исәнмесез Зөлфирә апа, хуш килдегез. Исәнмесез Гөлүсә. Ничек кәефләрегез? Ярый, bir килеш әзрәк мандыраш бар инде. Барысы да әйбәт булачак, ала бирсә. Сезне күрергә без бик шатбыз. Юбилей кичәсе алдыннан вакыт табып килгәнегез өчен рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, алда әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябезнең телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Зөлфирә апа, безнең хәбәрчебез сезнең хакта сюжет әзерләде. Бергәләп карап үтик әле. Аннан соң инде әңгәмәбезгә күчәрбез. Игътибар экранга. Студиябыз кунагы Татарстанның халык артисты, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актрисасы, Татарстанның Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Зөлфирә Зарипова. Зөлфирә ханым Әтнә районы Түбән Бәрәскә авылы кызы. Җырга моңга сәләтен авылдашлары да күреп, бу кыз җырчы булыр дип юрыйлар. Ләкин тормыш сукмагы башкачарак язылган икән. Зөлфирә Зарипова Казан театр училищесын тәмамлаганнан соң Камал театрында эшли башлый һәм бүгенгәчә шушы сәхнәдә хезмәт куя. Зөлфирә ханым музыкаль сәләте, кыю фикерләве, эчке темпераменты белән тамашачы күңелендә үз урынын тапкан шәхес. Образларның эчке дөньясын, кичерешләрен бөтен тирәнлеге белән күрсәтә ала белүче көчле драматик актриса да ул. Һәм бу чыннан да шулай, бездә бүген бик талантлы артистларыбызның берсе. Зөлфирә апа, менә бик тиздән Камал театрының зур сәхнәсендә сезнең юбилей кичәгез узачак. Һәм миңа калса, менә бу урында шуны да әйтеп үтәргә кирәк. Камал театры инде ул һәр вакыт безнең артистларын зурлый һәм юбилей кичәләрен дә тамашачылар белән берлектә үткәрә. Аннан соң менә юбилей кичәсе дигәннән, миңа калса инде бу артист өчен үзенә күрә бер имтихандыр да, ниндидер нәтиҗәләр ясаучырыдыр. Менә гомер бәйрәмегезгә нинди хисләр белән керәсез? Дөресен әйткәндә, инде бу яшьтә юбилейлар үткәрмәм дигән идем. Мин шундый кеше, мине бик тиз уговаривать, урысча әйткәндә, бик тиз генә үгетләделәр дә. Аннары үзем дә уйладым инде, үткәрмәсәм дә күңелсез булыр, үземә дә бәлки дип. Төрлесен уйлап, капмалы каршылыклар белән үткәрергә булдым. Әлбәттә, җиңел түгел, авыр. Чөнки яшь вакытта менә 50 еллыкны үткәргәндә рольләр күп була. Образлар күп, яшь йөрәкләр, Диләфрүзгә 4 кияүләр, анда күп. Бүләк өчен бер нәрсә уйламыйча чыгасың да уйныйсың. Менә мулла, әрем исләре бар иде. Хәзер ул спектакльләр инде төшеп калдылар. Әле мин 2016 елны аягымны сындырган идем. Шуннан соң 1-2 ел эшли алмый тордым. Шуңа күрә хәзер яңа рольләрем бик юк. Авыр спектакльләрнең элеккеге спектакльләрдән сайлап алып уйнарга туры килә. Менә бер генә яңа ролем бар, ул Рәшәдән. Яраткан язучым Әмирхан Еникинең бер генә сәгатькә дигән әсәре буенча эшләнгән спектакль. Бер генә сәгатькә Рәшә спектакленең башы инде ул. Менә шуның белән башлыйбыз инде. Аннар инде икенче пәрдәләрдә элеккеге спектакльләрдән отрывоклар һәм безнең яшь артистларның җырлары булыр ала бирсә. Һәм бик күп котлаулар китәчәктер миңа калса. Котлаулар да булыр, әйе. Зөлфирә апа, менә сез ялгышмасам 50 елга якын Камал театрында хезмәт итәсез. Шулай бит? Һәм шушы еллар эчендә безнең халкыбызны берсеннән-берсе төрле, матур, үзенчәлекле рольләр белән шаккатырып торасыз. Менә шушы урында сезнең иҗат юлыгызның башына да тукталып үтәсе килә. Марсель Сәлимҗанов сезнең төркемегезне бик яратып бетермәгән булган икән. Берегезне дә театрга алмыйм дип әйткән.
Һәм инде бәхеткә дип әйтергә кирәктер миңа калса бу урында, ул инде үзенең фикерен үзгәрткән һәм бер дигән шәхесләрне милли театрыбызга үстереп биргән. Марсель абыйны ничек күндердегез менә шул вакытта? Yok, min uylamıyorum onun için yürekten etkенdir deyip. O bizge şunu şuraya etkенdir, birigizne de almasıydım özüm bulsam dedi ol. Biz korkup kaldık elbette. Şu sözden sonra ana aşarga tırıştık bütündü biz. O bizge şunu tergiş etip etkенdir. Bunlar mine aşarga tırışıp, okusunlar, tırışıp işlesinler deyip etkенdir deyip oyluyum. Çünkü 4 yıldan soң biz okup bitirgende ol indi bütünü yarataydı, bütünü bizge matur sözler aytaydı. Rahmet. Mine teatrga alıp kalgan için, akademi teatrı anda kirir için köp kişiler hıyallana. Mine biz 6 kişi elektik anda, baştan biz elektik 4 kız. Alsu, Ruziye, Firaya min. Onlar soňundan 1-2 yıldan Dusil Kasimov, İdris Mesutov hem Nariman aldı. Nariman ismi çıktı. Mine şulay biz 7 kişi teatrda işledik. Damir Sirajiyev keldi, ondan soň rejissor bolup, bizning kursda şol mine 8 kişi teatrda işledik biz neçe yıllar boyu. Demek mine okutu dövründe mine şuşunday ысулар da kullanıp kerek eken, eymi? Kerek bulgandır mıydı? Şulaydır. Zülfira apam, mine bugünkü topuşuğa äzirlengende men sizning hakda bik köp мәгълүмат topladım. Hem 1996 yılga bir intervyuğuz vaqtında siz mınday sözler aytkansiz eken. Мен бүгінгі күнде өзімні тулайым артист буларак ашып битермәдем әле дигәнсез. Менә хәзерге вакытта фикрегез үзгәргәндер миңа калса. Нәрсә дип әйтерсез? Мин әйтәм, еллар узган сайын кешегә килә менә тәҗрибә. Ул тәҗрибә туктамый, су аккан су кебек. Чөнки син уйлыйсың, менә мин бу юлы дөрес эшләдем дип. Уйлап карасаң, әлбәттә, әле ул анда ялгыш булган булып чыга. Менә артист ташлай, гомер буе тәҗрибә туплый инде. Әлбәттә, мин менә хәзер элек уйнаган рольләрне бөтенләй башка төрле итеп уйнамасам да, аңа бик күп яңа буяулар өстәр идем. Һәм аннан соң миңа калса, Ахыр заман спектаклендәге Ак бүре роле сезнең тормышыгызда бик әһәмиятле роль уйный торгандыр. Менә бу спектакльнең чыгуы да инде шул заман өчен зур вакыйга булган дип беләм. Ул спектакль бик зур резонанс алды дип әйтим инде. Чөнки ул Дамир Сиражиев куйданы, ул бөтенләй башка спектакльләргә ошамаган, ул музыкальный рок кебек бер төрле роковой спектакль кебек барды ул. Дамир анда укып кайткан иде Мәскәүдә, Ленкомда, шуннан ул яңа кешеләр белән җыеп, шуны куйды. Аңарга аның куйып чыгасына ышанулар да бар иде инде. Ләкин үзебез дә шаккаттык, шундый матур гына, әйбәт кенә бөтенләй яңаша спектакль килеп чыкты. Мәскәүдән килеп, хәтта менә демонстрация вакытында Мәскәү кешеләре мине тотып, менә мондый спектакльләр әле Мәскәүдә дә сирәк була. Biz менә әле Мәскәүгә чакырабыз бу спектакльне дип әйттеләр. Менә мин үзем әйтәм, чөнки шулай булды. Нинди зур дәрәҗә. Biz шул спектакль белән Мәскәүгә барып, Мәскәүләрдә уйнап кайттык. Аны Мәскәү телевидениесе төшерде. Шушы спектакль өчен миңа Муса Җәлил премиясын бирделәр. Менә ул спектакльгә мин Дамир Сиражиевка бүгенге көндә бик зур рәхмәтлемен. Ул спектакль булмаса, бәлки әле минем дә дәрәҗәм бу кадәр үсмәс иде, чөнки әйтәм бит, Муса Җәлил премиясын мин шул спектакль өчен алдым. Менә Зөлфира апа, әңгәмәбез башында инде Рәшә спектаклендә искә алып үттегез, шулай бит. Менә әлеге спектакль турында аерымда сөйләшеп үтәсе килә, чөнки аның режиссеры яшь, бик талантлы режиссерларның берсе Айдар Җаббаров. Менә яшьләрнең алымнарын ничек бәялисез? Миңа гомумән безнең театрдагы яшьләр ошый. Алар берсеннән-берсе талантлы, берсеннән-берсе матур. Менә яңа гына чыкты әле Сицатой. Карыйсың, бөтенесе җырлый, бөтенесе шундый матурлар, бөтенесе
сөйләүләре дә, гомумән яшьләребез әйбәт. Аннан соң алар бөтенесе рәхмәт, менә коридорда очрашсаң, исәнмесез дип барсы да җылы күңел белән, ачык йөз белән исәнләшәләр, бик күңелле. Анысы яшьләргә кушылып мин уйнадым бер үзем анда олы кеше. Әйе. Әмма Айдарның эшенә килгәндә. Айдарның, менә мин әйтәм, мин ул спектакльдә ролем зур түгел. 3-4 тек кына текстанда. Но Айдарның менә алымы аның, әйеме, ул ниндидер үзенең менә шушы действияларына шулай кыра, мизансценаларына. Кино кебек бара спектакль. И ул шул кадәр күңелгә тия. Мин монда ул мен әйтәләр анда син әйбәт уйнадың, менә җыладык та дип әйткән кешеләр бар инде, бөтен кешегә дә ошамаганмындыр да, чөнки төрле кеше бар. Но миңа әйткән кешеләргә мин гел әйтәм, бу минем заслугы түгел. Бу Айдар Җабаровның заслугысы. Ул аны менә шулай төзеп чыкты сәхнәдә, шулай итеп. Анда менә без барабыз, узата, сәхнә әйләнеп бара. Мин аларны күргәндә, анда уже минем үземнең җылысым килә, шын күңелдән. Чөнки минем үземнең күңелемә тия ул. Мизансцена шул кадәр уста эшләнгән анда, менә урынында. Бөтен эшкәлекләренә кадәр уйланган. Бик әйе. Менә шушы Айдарга киләчәктә дә зур уңышлар телим. Юллары һәр вакыт шулай матур, якты булсын. Һәм милли театрыбыз гел үсештә, эзләнүдә булсын. Зөлфира апа, безнең сезнең хакта тагын бер сюжетыбыз бар. Бу көннәрдә безнең хәбәрчебез театрда кунакта булып кайтты, сезнең хезмәттәшләрегез белән аралашты. Бергәләп ул әзерләгән сюжетны карыйк әле. Игътибар экранда. Зөлфира ханым Зарипова быел 70 яшьлек гомер бәйрәмен, күркәм юбилеен билгеләп уза. Шул уңайдан хезмәттәшләренең дә әйтер сүзләре, теләкләре бар. Без бит инде бик өлкән кешеләр. Миңа Зөлфира белән бик күп уйнарга ничектер туры килмәде. Әмма дә ләкин мин аның шәп актрис икәнлеген беләм. Һәм ул аның уйнаган әйберләрен әгәр дә анализ эшли башласаң, ул бик тирән фикерле, бик матур тавышлы, искиткеч җырлый торган актриса ул безнең. Һәм бик әйбәт кеше буларак та ул. Бит әле әйбәт актер булыр өчен әйбәт кеше дә булырга кирәк. Эшкерсез артистның уйнавы да самими, мәгънәле кешенең эше дә тиешенчә була, Дирина табый. Килешми, мөмкин түгел. Күп спектакльләрдә уйнарга туры килде аның белән бергә. Зөлфира апа бик тырыш, акыллы, җибәр хатын. Без әле менә 95 елда эшли башлаганда, әле Зөлфира апа Зәңгәршәлдә Захира ролен башкара иде. Ул кызлар кебек сәхнәдә менә шауып йөри иде дип әйтәм инде. Зөлфира апа дигәч, шундый күңелдә якты хисләр генә килә. Ул үзе дә чөнки бик якты кеше, шәхес буларак та бик якты. Һәм ул үзе дә бик матурлыкны күрергә ярата торган кеше. Матурлыкны ярата торган кеше. Бик көчле рухлы кеше. Әнимсе спектакленә килгәндә ул шундый хатын-кыз образын тудырды, хатын-кыз ролен инде нинди генә тормыш мәшәкатьләре, авырлыклары килсә дә ул сынмаган, бирешмәгән. Ай, малай син монда. Кара моны. Лампалар яндырыр. Мәгарәдә яткан кебек ятасың, Әнә. Элек ничек булай яшәлде икән, Менә бит Зөлфира апа, сезне ничек хөрмәтлиләр, ничек зурлыйлар. Менә Камал театрына килгәндә ул инде чыннан да зур бер гаилә, тату бер гаилә кебек. Һәм менә андагы һәрбер кеше ниндидер роль башкара сыман. Бу инде гаилә эчендә дип әйтик, сәхнәдән тышта. Менә сезгә килгәндә сез үзегезне ниләр өчен җаваплы итеп хис итәсез? Миңа калса, беренче чиратта инде сез театрда баручы һәрбер чараларны үзегезнең җырларыгыз белән бизисез, шулай бит? Әйе, инде җырчы дип, җырчы артистка дип халык минем җырны әйбәт кабул итте. Аларга рәхмәт. Мин үземне алай җырчы итеп хис итмим, әлбәттә.
Çünkü min özümnün kemşiliklerimni jır boyunca bik yaxşı bilem. Min halıq şan indi. Halıq şan tavuşum benim mыңlı. Şuna göre halıq benim jırlağını yarata dep oylayım. Elbette spektakllerde kichkine jırlar bilen min özümnün rollerimni bizegenim bar indi. Kichkine birer kuplet jır balam qaysı bir spektakllerde alar şulay qoşalar mingä rejissörler jırly bilgenge göre. Mine şul abulay min jırlarga bik artık yaratam dep eýte almayım. Jırlarga bik qurqam, bir şılam. Yaş wagtda ulturda oylanmagan jırlangan indi. Mine hazır olaygaş. Çünki min aýtmışym, professional jırşy tögül bit indi. Özüçen bizning indi oku. Мен оқылса, міне театр артистларының жырлаулары олар бар-бір бошқа түрлі, нешіктір үтімдірек деп әйтемісің. Әлігі жырлар нешіктір көңілден, жүректен шығасыман. Міне меңа еш әйтелер, зәңгәр қыңғырауларына ойнағанда зәңгәр қыңғыраулар. Ол вақытта менің тауышым да жоқ еді, салқын деген зәңгәр қыңғырауларını мен шулай жырладым анда, ауырған келеш. Мен өзім білем, мен анда әйбер жырламадым, аны яқшырақ та жырларға мүмкінлік бар, әгер тауыш ауырмаған шақ болса. Şunu men ayteler, mine zengər qыңgıraulарны синнен дә әйбер жырлаушы жоқ деген кишилер бар. Bilmem алар аны шын көңілден әйтәме, әллә просто менің көңілімні көрер үшін әйтәме, анысы шын көңілдендірмей сұрау бик зор менің үшін. Ләкин мен ойлаймын, инде мен аларга жауап берем. Сіз мен әйтәм, спектакльны карыйсыз. Спектакльдәге образ шулай жырны да мотор айтып күрсәтә, чөнки образ белән жыр бергә алар гармония тудыра, и шуңа күрә жыр да мотор кебек ишетелә. Зөлфира апа, менә заманында Татарстанның от казанган сәнгать эшлеклесе Фуат абый Әбүбәкеров сезнең хакта мондый сүзләр әйткән булган. Миңа калса, менә бүгенге көндә дә ул әлеге сүзләрне бик рәхәтләнеп кабатлар иде. Мин хәтта язып та алдым, укып та үтәсем килә. Жырчы актриса буларак ул бигрәк тә аерылып тора. Мотор тавыш, затлы кыяфәт, агылып торган маң. Әгәр Зөлфирә жырчы булам дип укыса, ул нык балкучы йолдызларның берсе булыр иде. Менә шуннан да инде театрда эшләгән дәврдә, хәтта сезнең моны инде уртак дискта дип атырга мөмкиндер, шулай бит, чөнки менә сез әйткән зәңгәр кыңгырауларда, кызыл чәчәк җырлары да бар әлеге дискта. Менә минем сорыйсым килә. Әгәр дә мәсәлән артка әйләнеп карасак, нишләп жырчы булмадым икән дигән уйлар килмиме? Yok. Yok ayım. Meni şakırdılar teatrda işlegende. Mena kildi İlgiz abi Mecitü bilen Aydar abi Arslanov. Sahnege mindiler, men repetisiya yapıp yatkanda. Sina mındağı zarplata ustarayıp eteme. Senin jırçı bulasın kilmeme. Eğer de nitsen biz senin jırçı yasıyız kil bizge deyip şakırıp. Yok dedim, men teatr artistka bulasım kile. Teatrda men jırlı da alam, beyi de alam, oyunu da alam. Mende iş mümkünlük var dedim. Şuna göre men teatrda kalığıma bik sinem. Jırçı bitinde ol, nişik tavuşun bolganda sen jırçı, tavuşun bittiyse senin bir kimge gerekmisin. Teatrda eli, tege jır tavuşu bulmasa da oynarga mümkün bular. Men şuna göre aytam, mene köpküne filarmoniya artistlerin, mene jirek jılı alar için, bik eli şeşek atıp jırlap jirgen vakıtta filarmoniyadan çıkardılar pensiyaga. Mene alar anlarsın bit işlerge gerek. Biz bit indi artistler başka iş bilmeyiz. Bizning iş oynau da jırlaw. Şuna göre mene bik köp kaygırıp yürgen artistlarını men bilem. Şuna göre men haman eli teatrda etken var, yarı da eli jırçı bulmaganmın. Yarı da eli artist bulganmın. Tege Raul abi şayartıp sileyindi. Gagarin ışkaş bir alıp barış eyteyken, nige men Gagarin tögül, nige Feyzi Yusupov, nige Gagarin tögül deyip, ölgeç yarı eli men Feyzi Yusupov, yarı Gagarin tögül deyip etkendey. Şunun köpek şayarı oyundu bu. Әлі яры артист болғансыз, шулай бит, театр артисті. Зөлфира апа, менә ни кызганыч тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашып килә. Бәлки сезнең башкаруда берәр җыр белән тәмамларбыз. Мөмкин булса, рәхәтләнеп тыңлар идек. Мен менә бу үземнең юбилейда җырлый торган җырымның бер генә куплетын җырлап күрсәтәм. Бик матур җыр инде ул. Суфан аби Миңнуллинның сүзләре, Резда Ахиярова музыкасы. Кайдалар?
Қайда екен алар? Қайдалар, қайда екен алар, үміт ярларына жеткен шақлар, мөлдір әмі тулып ташқан көңіллерге, йылдызлардан сихри нурлары тамған шақлар. Әрімесі спектаклін қарағандай болды. Бұл меңа қалса, біздің қараушы тамашашылар көңіллері білен болса да ол қышылап қойғанлардыр, Зульфира апа. Зульфира апа, бек зор рахмет сізге. Сіздің білен шындай жылы рахат болды деп айтасым келе. Біз енді білеміз, сіздің тұрмышыңызда бек көп сынаулар да болған. Ләкин сіз шуңа қарамастан өзіңізні күшлі шәхіс етіп көрсете білесіз. Эферин деп айтасым келе. Олда сізні бар тек шотлықлы яңалықлар ғына күтсін. Тұрмышыңыз матур жырға тең болсын. Амин, рахмет, Гүлүсә, рахмет. Һәм ең мөһиме юбилей кичәгез матур үтсен шулай. Амин. Сау булашабыз, бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.